Теге уақытында бит 600 секунд болған Невзоровта. Шул шикелле ул 600 секунд шул бит килеп чыга инде бездә. 10 минут. Никтер менә элек видео ясыйдыр идем. Хатта Екатеринбургта утырдым мин нидә. Анда бер яһуди малае, аның әбисе татар, бабайы урысмы, анасы яһуди, атасы инде яртылай инде ни урыс, яртылай татар инде. Шул ни инде башта ул ислам динен кабул иткән дә мөфти булган, шунда гаиның иске бинасын сорап алган да, шул икенче катта мәчет ясап, мөфтият, шунда таджиклар килеп нитә, шунда дип әйтәм, һәм шунда инде ни анда таджиклар күп булып, бер бик укымышлы гарәп телендә хутба да нидә инде вагазны инде аерылып тора ди, ул ди хутба ди йомга сайын ди, вагаз ди мәсәлән ул бәйрәм көнне ди, шул әйтәсе килә, бу бәлки минчә ул хутба булды. Хутбада шул гарәпчә, татар нидә урысча сөйлидер. Мин аны бер вакытта бик кызыксынып инде төшергәнем, ул 50 минут булдымы хатта, әллә күбрәкме? Ул вакытта миңа башта 20 минут бирәдер, YouTube кертәдер мине видео шасын 30, бу юлы миннән 50 булгач, урысча әйтмешче запрос ясады. Ул Америкада бит урнашкан штаблары, подтвердите ваши нәрсә, идентифицировать имеш, минме юкмы дип. Инде тегене моны сораштылар да, мин җавап биргәч, миңа бирде. Мин аны инде көн буена йөрдем шәһәрдә. Көн уртасы иртәдән шул өйләдән кичкә хәтле ничә сагать дәврендә шул азар ул аны загрузка ясады да, шуны куйды. Шуны әйтәсем килә инде, нәрсәдән сөйләп киттем. Ул вакытта теләсәң 50 минутта катта бирәләр име. Хәзер менә кызганычка каршы яңа телефон алган идем. Ул 4 бер ягыннан камера, бер ягыннан тагы бер камера, 5 камера дисәң була, 4 камерасы төшереп бара. Сыйфаты яхшы инде, яхшы күренә. Шунсы белмим, анда уйладым да, бәлки арасында караса бардыр анда программасы зуррак итергә. Шуны уйладым, әйтәм, юк, яри, кеше ялкытасың, сенага кызык булса да ул ялкыта инде. Кайсы вакытта шуны әйтәм, 10 минут җиткән инде. Теләгән кеше тагы икенче, өченче бүлеген карар инде, әйтәм, теләмәсә карамас инде. Шуңа күрә мин хатта шунсы кызык миңа киномеханик булып эшләгән чакта 10 минут буладыр пленка, 10 минут 300 метр пленкасы. 7-8 буладыр. Теге индийский мәсәлән 14 бүлек части урысча шул буладыр. Алар һәркайсы 10 минуттан шул кино индийский буладыр. Урысча әйтмешли для сведения, ул вакыттагы кино турында белән кызыксансагыз, мәсәлән, сезгә шундый мәгълүмат инде артык булмас кирәк чакта ул менә кайсы вакытта искә төшерерсез дә, күрсәтерсез менә ни белемегез белән бер әзрәк кеше арасында үзегезне күрсәтерсез. Теге бер вакытта минем бер апамның малае, имеш ни әйтмим инде кайсы апаның малае, бер вакытта мин карадым да журналда, әйтәм, бу бит ни Джигарханян, ул кем дим, әйтәм, артист. Әйтәм, кызыксынып кара шуларны. Бер вакытта нигә кирәк ул миңа дим. Әйтәм, менә мәсәлән, кайдадыр утырыш, яшьләр утыра анда, бер сүзне бит ничек урысча әйтмеш, надо разговор поддержать. Берсе сөйләп китсә, шуны аласың да сөйлисең. Ул нигә кирәк, нәрсә? Әйтәм, ярый, теләмәсәң теләмә инде. Ул теге белем дигән, ул бер кайчанда артык булмый. Ничек дисәң дә, берсе килеп чыга, кирәк ул була инде. Менә шул теге аңның төбенә шунда урысча әйтмеш, в глубину сознания уларны шул белемне биреп куйсаң, бер кайчан килеп чыга, кирәк чакта ул бер вакытта файдасы була инде шуның. Әйтерсез, бу кара урманга кирип киткән икән дип, теге кызыл нәрсә инде, шапочка, кызыл, красный шапочка килеп чыгар әле монда. Я бурысы килеп чыгар әле. Төркчә кырмызы башлык нәрсәме дигән инде. Менә кайсы видеоларны карыйсың интернетта, алар кеше тырышкан, матурлаган, төрле техниканы кулланган, имеш ни. Хатта интернеттан бер яңа технология алыпмы, шунда ясаган инде үзенә калса. Караган кеше юк инде. Уйлап торам, нигә урысча әйтмеш, стоит ли игра свеч? Менә кайсы вакытта карыйм, тик менә
видеоряд ул. Шундай бик инде ярлы табигатны күрсәтәсең, я нәрсә инде шуны урамны, юлны күрсәтәсең, шул сөйлисең, шунда да карамастан кеше кызыксынып карый әле. Сөйләгәнеңне кызыксына. 1000 мәсәлән, 1000дән артык әле теге хатта теге әйтәсең килә. Урамда китеп бардым да бит. Безнең авылда имеш казаклар татарча сөйләшәдер, татар казакча дип. Аны карасам 1000дән ашырып киткән инде. Кеше караган анда нәрсәсе инде шул бер тирән мәгънәле бер әңгәмәне алып барсаң, кеше аны кадерен белә, тыңлый, карый. Лайклар хатта 26-27 лайк куйганнар. Шуны әйтәсе килә, ул бәлки тырышканның файдасы бармы, юкмы? Ул ни көчәнеп инде кайсы вакытта ясау, белмим аның файдасы буламы, юкмы? Караңга кирип киттем. Безнең вакытында мэрыбыз город европейский форматы дип Халиков игълан иткән иде. Шунысы инде менә бераз шәһәр үзгәрә башлады. Халыкның аңы үзгәрмәде инде европейский форматка. Әле мин бер шаяртып уйлап чыгарган идем. Тоже мне имеш нашли писающего мальчика. Каядыр инде ул Европада бер шәһәрдә инде бар инде. Әле Амстердам, әле кая. У нас на каждом углу писающий мальчик дип. Теге пив бардан чыгалар, әле каян чыгалардан да шуны әйтәсе килә. Күп инде менә яз көнне карастыннан инде этнең нәрсә инде әйтергә инде какашкалары татар сүзен әйтсәң бук дисәң инде инде әдәби тел түгел инде кизәге дисәң алай ни түгел инде. Вот бер халыкта әгәр дә үзгәрмәсә, әле Преображенский бер профессор бит Собачье сердце дигән теге китап буенча кино ясаган шунда. Бортка. Ул борткада аны итальяннардан урлаган икән, үзгәрткән шул әзгенә. Ул шуна безе күбесе урча әйтмешә рукоплескали, менә шундый талантлы кеше дип. Юк икән ул, булмаган икән ул талантлы кеше. Чөнки итальяннарның бер кино төшергәннәр алар Собачье сердце. Шуны урлаган инде ул әйтәсем килә. Шунда әйтә профессор Преображенский, разруха в головах дип. Дөрес ул менә, әгәр дә халыкның аңы үзгәрмәсә, ул бер нәрсә дә булмый. Менә мин дә әйтәм, менә кибеткә керәсең, анда аракы тулы. Мен әйтәм, безнең милли эчемлекләр юк. Нәрсә инде безнең бит менә шундый. Мин хатта барган идем, Авос сөт дигән вакытында булган газетка язып бирдем шунда. Шунда миңа сөйли берсе, менә Нарины ул ширләгән икән бер кыз, ул мен инде уйлаган идем шул әллә шул эчемлектән теге кефир шикелле нәрсә шунардан ул терелеп киткәнме дип уйласам, юк ди, ул үлеп киткән. Кызы шунага имеш шул исемне куйган дип. Мен әйтәм, кызык инде менә. Алар безнең менә бар бит татар ниләрне катык. Бармы инде шул мәсәлән андай әйтмим инде шәһәрне, үз аңладыгыз инде кайсы милләтнеке инде ул. Әйтерләр безне яманлап сөйли. Хатта мин бу вакытта шаян журналда яздым, әйтәм, бездә бар мәсәлән ни Арарат дигән менә тагы нәрсә дигән армянский двор дигән ресторан. Мен әйтәм, Ереванның уртасында бармы мәсәлән татарның ресторан, кафесы? Шулай әйтәсе килә. Безнең татар мескен хатта Екатеринбургта китеп бара, мен тар гына бер кысылып кына бер җитә. Алар кайсы шәһәргә барма, мәсәлән Екатеринбургта Кытайның рестораны бар, тагы нинди хатта монгольский дигән, әллә нидиләр бар. Татар кысылып Мәскәүдә дә имеш уйлаганнар ясарга, Мулла бабай бер рөхсәт биргән иде, яр инде раз акча керми сезгә ди. Инде шаршау артыннан ишеп утырагыз инде имеш рөхсәт бирде дип шул безгә хәбәр иткәннәр. Үзебезнең милли аң үзгәрмичә бер ниндидер үзгәрешләр көтү имеш бу хата була, җәмәгать. Урысча әйтәләр бит, спрос рождает предложение дип. Әгәр дә кеше хайван шикелле ишеп аунап ятасы килсә, анага берәү дә инде каршы тора алмый. Бәлки шул фикер белән тамамлыйм инде. Рәхмәт караганыз өчен, исән-сау торыгыз.